Бөйек Ватан һуғышы тамамланыуға 76 ел үтеп китүгә ҡарамаҫтан, һуғыш яралары һаман да һыҙлай. Күңел яралары тынғылыҡ бирмәй. Беҙҙең яҡта тормош, аяҙ күк өсөн үҙ йәндәрен, тәндәрен фиҙа ҡылып, яу ҡырынан күптәр тыуған иленә кире әйләнеп ҡайта алманы. Еңеү. Ҡояш балҡый бер битеңдә моңһоу ай һаман. Бер күҙеңдән шатлыҡ нуры һибелә, бер күҙеңдән һаман йәш тама. Бөгөн 9 майҙа Бөрйән районында Бөйөк Ватан һуғышында еңеүҙең 76 йыллығына арналған тантаналы парад үтте. Иң башта хөрмәтле ветерандар Иҫке Собханлы мәктәбенә, сәй табынына һәм концертҡа саҡырылды. Bulmadı başkot kaydarda at eserdik yandı ayda Bisla oydu durgun tigen alıp yardarda Bulmadı başkot kaydarda at eserdik yandı ayda Bisla oydu durgun tigen alıp yardarda. Артабан тантаналы парад үткәрелде. Здравствуйте, товарищи, участники парада! Поздравляю вас с 76-й годовщиной Великой Победе в Великой Отечественной войне! Направо! Наплечо! Равнение налево! Шагом! Марш!
Андан һуң митинг һәм Билдәһәт һалдат һәйкәлендә сәскәләр һалыу тантанаһы үтте. Безнең тыныс һәм матур тормыш өчен үз яндәрен фида кылып, яу кырынан күптәр кире кайта алманы. Каһарман яу курбандары, яугирлар хөрмәтенә, туган ил өчен бөтә көсөн һалып, якты киләсәк өчен билдәләп бетмәслек хезмәт күрсәткән һәм әлеге вакытта якты дөньяла булмаган тыл ветерандары һәм һугыш елы балалар истәлегенә сәскәләр һалайык. Хәерле көн, хөрмәтле ветерандар, байрамда катнашучылар. Һезне илебезнең тарихындагы иң мөһим вакыйга, Бөек Ватан һугышында иңүгә 76 ел тулу вайканлы ихлас котлайым. Миллиондарса курбандар биреп яулаган иңү көне барыбыз өчен дә якын һәм кадерле. Бұл көндә без 1945 елның май айындагы кебек үк зур шатлык һәм шул ук вакытта авыр югалтулар тойгыһы кисерәбез. 9 май көне безгә һәр вакыт фидакарлык, каһарманлык һәм туган илгә һөю символы булып кала. Бүген без тәрән ихтирам менән фронтта, тылда көсөргәнлеше рух ныклыгы күрәткән, авыр сынаулар үтеп, дөньяга бөек еңүдә яулаган барыһын да искә алабыз. Уларның еңү көнен кайтару өчен фидакар тырышлыгы, үлемһез батырлыгын бер касан да онытмайбыз. Халык хәтерендә мәңгелеккә уелып калачак. Уларның каһарманлыгы бары өчендә үлгү булып тора. Ветерандарыбыз яулаган тыныс тормыштың кадерен белеп, авырлыктарга бирешмәй, эшләргә һәм яшәргә бурычлыбыз. Хөрмәтле райондаштар, авыр һугыш елларында бөтә ил менән бергә безнең якташларыбыз да тиңһез каһарманлык күрсәтте. Безнең райондан фронтка 2222 кеше алына. Шуларның 1273 генә туган якка әйләнеп кайта. Миллиондар сайгырларның гомерен өлгән котосқы сугыш еллары турасындагы хатирә бер касанда онытылмас. Еңүгә илткән озайлы 1418 көн һәм төн тарихта мәңгелеккә калыр. Республикабыз, районыбыз ышанычлы үтешен өчен үтеп килүсе буынды ветерандарыбыз өлгәндә тәрбияләп, ата-бабаларыбыз каһарманлыгы хакын хәтерендә хаклау буенча эш алып бару, олы буын хакында даими хәстәрлек күрү мөһим бүген. Бигрәк тә авыр һугыш елларында илебез тынычлыгы хакына үз гомерен аямай гражданлык бурысын үтәгән, ватаныбызны саклаган батырларыбызны онытмайык. Улар мисалында илебезгә, бай тарихыбызга хөрмәт һәм һөю тәрбияләйек. Райондаштар, бүген искиткес матур көн, 9 май. Сын күңелдән барыгызга байрам майынан котларга рөхсәт итегез. Исәнлек, һаулык, тыныс күккеде, барыгызга ла уңыштар һәм алдагы тормышыгызда матур көндәр генә теләйм. Артабан инде ялан кухняһы оештырылды, байрам концерты үткәрелде. Һәм сара автопробег менән тамамланды. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшим таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали как могли. Этот день Победы, порохом пропах, это праздник, сединою на висках, это радость со слезами на глазах.